Исәнмесез Дөнья студиясы әзерләгән тапшыруларны караучы хөрмәтле милләттәшләребез. Бүген безнең студиябездә кунаклар. Алар Башкортстаннан килгән шагыйрәләр. Фәнирә Ибраһимова, Зәйфә Салихова һәм Резидә Мөхәммәтҗанова. Хәерле көн, кызлар. Хәерле көн. Менә сез Казанга беренче килүегезме, яисә килгәнегез бар идеме? Шуннан башлап китәк әле сөйләшүне. Әлбәттә, минем Казанга беренче тапкыр гына килүем түгел. Әмма Казанга килү инде безнең өчен һәрвакыт бәхет. Безнең өчен бит инде ул нурлы Казан дип әйтик инде. Мин кызым укыган чакта әлбәттә без килә идек инде кызыбыз янына. Әмма журналист буларак, шагыйрә буларак минем беренче тапкыр килгәнем бар. Чөнки безнең дә Акалфак татар хатын-кызлар оешмасы бар инде. Ел ярым эшли Бәләбәй шәһәрендә. Яна шул Акалфак һәм язучылар берлеге оештырган конкурста мин катнашкан идем. Ана шунда мине чакырдылар бүләкләү өчен иң беренче 3нче хатын-кызлар форумында катнаштым мин анда. Хәзер инде онытканмын да, ниндидер журналист буларак нәрсәдер язып, шулай ук чакырып алган идем, монда килгән идем. Аннан соң Болгар радиосы Болгар җыры конкурсы оештыра. Шунда минем бер җырым Милли премиясе оештыра. Сүзләрнең авторы буларак шунда чакырдылар. Анда минем көзге чәчәкләр дигән җырымны Фәнбәле Әхмәтов башкарды. Шуңа күрә Казан белән Бәләбәйнең бәйләнеше нык. Бәләбәй турында без сөйләшербез. Фәридә ханым, сез? Мин Казаннарда күп кунак булдым дип әйтә алмыйм. Иң беренче тапкыр Казан инде ул гомер буена минем өчен Мәккә кебегрәк бер җир булды. Гомер буена Казанны күрәсем килеп яшәдем. Һәм мөмкинлек булгач та беренче тапкыр без иптәшем белән, күршеләрем белән берләшеп экскурсияга килдек. Исебез китеп кайтып киттек Казаннан. Шуннан Ходай насыйп иткәч, Ходай безгә Татарстанның Орча районыннан килен бирде. Менә бит кодагыйлар булышкансыз. Кодам бар минем монда. Без инде Татарстанның иң гүзәл кызы безгә эләкте дип шатланып. Кайсы авылдан Орча районыннан? Орча районының Иске Айван авылыннан Фәтхетдинова Фәридә хәзер Ибраһимова инде минем киленем һәм ул безгә быел анык бүләк итте. 1 сентябрьдә Гаит көнендә, Җомга көнне, Белем көнендә Әмирхан дип исем. Менә бит, Ходай рәхмәте. Менә шушылай иттереп безне язмыш Казан яклары белән бәйләп куйды. Мин шул хәзер бәхетлемен. Амин, шул бәхет озын гомерле булсын. Резидә ханым, сез? Мин әйтеп китим инде, мин гомер буе ашкындым Казанга. Әмма ләкин минем ничектер килеп туры килмәде килергә инде. Соңгы елларында мин Сахиб Җамал оешмасына эшли башладым, йөри башладым һәм шул Сахиб Җамал оешмасы белән без икенче бөтен дөнья татар хатын-кызлар форумында булдым. Соңыннан инде 5нче хатын-кызлар форумында булдым. Һәм дә менә 2014 елны шул 2000 хатын-кызлар форумыннан соң минем теләгем нык күп булды, моңа тиктем килеп чыкмады. Мин үземнең туганнарымны эзли башладым. Чөнки минем әнием Апас районының Кыштавыл авылы кызы, ата-аналары икесе дә Кыштавыл авылыннан. Шуннан соң мин эзли башлагач инде таптым туганнарымны, мин рәхмәтлемен һәм дә мин тагын да башка туганнарымны эзлим. Бәлки алар мине ишетеп, күреп Элемтәгә чыгарлар дип әйтәм инде, ышанам инде. Минем дәүнәем Биби Җамал Мөхәммәтвәлиева һәм дәүәтием Латыпов Габдел Галим. Шуны гына беләбез инде менә. Алар ерак шул менә ашлык вакытында боз суккан бит инде, нык итеп 38нче елны. Шашлык башлангач инде безнең дәүәнием бөтен балаларын җыеп, 5 баласын җыеп Волгоградка чыгып киткән. Менә шулай. Ходай менә шуннан Татарның язмыш каягына җитмәгән инде. Шулай да әнием минем сагынып җырлаган җырлары бик күп. Казан бик, менә шул үзегез беләсез бит, дөнья бит инде гаилә эш. Әлбәттә. Менә сагынып җырлаган җырлары дигез, ул инде җыр сезгә дә шуннан бирелгәндер, бит юкагына җыр җырлар язмыйсыздар. Үзегез дә җырламыйсыздар. Менә ничек дип әйтсәм инде дөрес булар. Дәү әнием минем мөнәҗәтләр, бәйтләр язган. Шушы мөнәҗәт бәйтләр алар гарәп телендә булды бит инде, әни кемгәдер бирде, алар югалды. 2 ел элек тырыша торгач әнием дә язган икән. Белдем. Ул да чыгарган булган инде, бер җырын көчләп авызыннан тартып чыгарып яздырып алдым мин инде. Менә шулай ул әнием ягыннан килә. Инде хәзер менә бер җыр җырлап китсәгез дип әйтсәм, үзегезнең җырыгызны.
Зәйфә Салихованың бер куплетін гына җырлап китим. Әйдәгез. Зәйфә Салихованың 2 шигырына мин җыр язган идем. Шуны хәзер исемә төшереп, бер генә куплетін булса да җырлап карармын. Моң бишегендә тирбәтеп үстерде әнкәем мине. Кешеләргә изгелекле, игелекле бул диде. Бүгенгемә рәхмәт укып, яшимен бу дөньяда. Минем дөньям моң иле ул, хисләрдә җырлар күңелемдә. Рәхмәт. Рәхмәт бик матур җыр, шигырь матур, сүзләр матур. Рәхмәт. Менә Беләбәйләр Зәйфә ханым, сөйләү турында тагы Әйе. шушы темага әйдәгез, дәвам итәргә әйдәгез, булам. була. Беләсезме нәрсә? Быел җәй көне менә Уфадан бит инде оештырылды теплоходта сәяхәт Болгар, Бөек Болгарга сәяхәт дип атала инде ул. Әйе. Менә без шунда Бәләбәйдән 15 кеше бардык, килдек Казанга. Безне шул кадәр яхшы итеп каршы алдылар. Без Түбән Камада булдык, без Болгар тилыгында булдык, біз Казанда булдык. Безне һәрбер җирдә чәк-чәк белән, икмәк туз белән каршы алдылар. Шул кадәр матур очрашулар булды. Теплоходта күп очрашулар булды. Сәйдә Мәхмәтҗанова да безнең белән очрашырга килде. Язучылар да килделәр безнең белән. Менә күңелле ул Бәләбәйләр өчен шул кадәр истәлекле, шул кадәр тарихи сәяхәт булды ул. Без кайткачтан әлбәттә мин зур мәкалә язам шушы хакта. Килеп әйтәләр, ни эшләп безгә дә әйтмәдегез, без әйтәбез. Килгәтләүчеләр күбәйде. Безнең бөтен теплоходта Бәләбәйләр генә булырга тиеш. Менә хәзер безнең шушы кадәр дәртләнделәр халкыбыз. Казан Гомумән дә Бәләбәй белән Казан бәйләнеше ул бит инде бик нык. Әлбәттә, әлбәттә. Менә сез нәймә Башкортстан, сез берегез бер районнан, берегез бер районнан, берегез бер районнан. Нәрсә берләштерә менә сезне кызлар? Менә җыелышып килгәнсез Казанга. Без Бәләбәйдә таныштык. Беләсезме, Бәләбәй ул Казан өчен генә түгел әле, минем шушы Башкортстандагы бөтен районнар өчен Бәләбәй ул үзге шәһәр. Чөнки бездә менә инде 16нчы тапкыр Илһам Шишмәләре Төбәгара шигърият фестивале үтә. Менә әлеге шагыйрә кызларымны бүген көндә алар минем якын ахирәтләрем инде. Менә шушы шигърият безне таныштырды, шигырь безне таныштырды. Шушы 4 телдә без шундый бик зур бәйге инде ул Бәләбәйдә үтә. Әлбәттә дә Татарстанда да язучылар килделәр, мин аларны беләм. Ничәнче елда кайсылары килгәндә шушы кызлар 4 телдә безгә шигырьләрне җибәрәләр башта. Чуаш телендә, башкорт телендә, татар телендә һәм рус телендә. Башкорт һәм татар телендәге шигырьләрне әлбәттә миңа бирәләр. Илһам Шишмәләре жюриның мин әгъзасы булып торам инде. Башкорт һәм татар шигырьләрен мин карыйм. Менә шу шигырь аша шушы кызлар белән мин таныштым. Аларның шигырьләрен укып, әлбәттә анда бик күп килә инде шигырьләр. Төрле төбәкләрдән, Башкортстанның төрле районнарыннан, кайдан гына килмиләр, бәләкәй генә авылларыннан да, зур шәһәрләреннән дә киләләр инде. Син шигырьне укып утырасың, кайсы өчен әрнисең, кайсы өчен елыйсың, кайсы өчен шатланасың, шул кадәр араларында, шул кадәр матур шигырьләр була. Һәм шушы матур шигырьләрнең авторларын без соңыннан инде үзебезгә лауреат итеп номинант чакырабыз. Менә Кызлар җиңүчеләр инде. Бу кызларым минем җиңүчеләр. Мин шуңа күрә алар өчен бик шатланам. Мин шуңа күрә күпмедер дәрәҗәдә Башкортстандагы алар бит инде башта үзем әйтергә кирәк, башталар үз эшмәкәрләр арасында оештырабыз инде бу конкурсны. Менә шушы Илһам Шишмәләре фестивале аларга канат куя. Аларга менә Шишмә башы кебек була инде. Алар шуннан дәртләнеп китеп, шушы үзенең иҗатына җитди карый башлыйлар. Күпме безнең кызларыбыз шулай дип китапларын чыгардылар һәм алар азалыкка кабул ителделәр. Бүгенге көндә алар инде җитлеккән шагыйрәләр, мин аңа бик шатмын. Менә уңышлар сезгә кызлар. Менә шундый бәйгеләрнең булуы ул бит менә иҗат кешесенә илһам алып иҗатны дәвам итәргә, канат ныгытырга иң кирәкле бер юнәлеш, бер ысул дип әйтергә кирәк. Фәнира ханым, сез шигырьләрегезне яттан беләсезме? Менә кичә мин гомумән күреп торасым, мин күзлек белән әле ул турыда сүз дә булды кызлар арасында. Минем күз күрүем бик начар. Шуңа күрә дип аңлатам инде, мен шигырьләрне һәр вакыт яттан сөйләм. Ничек ятлыйсыз? Минем бит күзем күрми, шуңа күрә яттан сөйләм. Әйдәгез бер шигырегезне. Менә бу шигырь шилеп-шилерәк тә кайткач төзәтәм, ләкин ул Казанда язылган. Казанның Татарстан кунакханәсендә тәрәзәгә карап, тәрәзәгә Казанга сыккан торганнан соң төнле язылган шигырь бу.
Уфалардан Казаннарга килдек. Уфаларда уза күп вакыт. Казан урамында кунаклар без. Йөрибез карап, шак катып. Казаннарны танырлык та түгел. Казан үскән, Казан галәмәт. Уфа юкәләрен сагынсак та, Казан инде, җәмәгать. Татар өчен өмет маягы ул. Казанының мәгърур торышы, сөю җебен монда беркетәбез. Уфаларда аның бер очраклымы икән бу бәйләнеш. Язмышларда шулай язганмы? Уфаларга кайтып керү белән юксынырбыз инде Казанны. Казан, Уфа, татар, башкорт иле. Игезәкләр икән лабаса. Шулай булган. Шулай булыр әле. Якалардан Мәскәү алмаса. Рәхмәт. Бик матур шигырь менә беләсезме, сез сөйлисез, нәкъ шул тарихи вакыйгалар күз алдына килеп бара, искиткеч матур шигырь, бик матур. Сөйләтергә кирәк. Сөйләтергә дә кирәк түгел. Бик матур шигырь. Рәхмәт. Кызлар, Зәйфә ханым, сез дә бер шигырегезне Мин шуңа күрә шигырьләр укыдык бит инде. Шуңа күрә бик кыска гына шигырь укыйм. Бу безнең бөтен фикердә дип аңлыйм мин аны. Яратам дип әйтмәм, шәррән ярып, теләсәм дә газиз халкыма. Күңеленә әмма моң алсын дип шигырь юллар тизәм алдына. Йөрәк яраларын бәйләр өчен кул яулыгын чигәм җырлардан. Җырым була күрсен тере суы, чык суларын кушам кырлардан. Чын яраткан шәррән ярып әйтми, яратуым артык тирәндә. Мин киткәч тә җаным халкым өчен былбыл булып сайрар тирәктә. бик матур шигырь. Мин әгәр дә алар булмаса яшәмәс идем дигән идем. Моңнарым күп, дулкын. Шул дулкында сабыр утмын. Я Раббым бир тел ачкышы, басар өчен йөрәк утын. Күккә багам. Жаным ярсый, белгәнем юк һич тә шама. Янам, көям, язам, сызам, бирче Раббым аңлы чыдам. Күкләр кат-кат, ерак, якын. Баскышы юк, йөрәк ялкын. Төн тәнем эссе, берчә салкын. Тормыш бакыр, тормыш алтын. Рәхмәт бизур. Бүген безнең Дөнья студиясында кунакта Башкортстаннан килгән шагыйрәләр Фәнира Ибраһимова, Зәйфә Салихова һәм Резида Мөхәммәтҗанова булды. Ә мин Гөлнар Шәйхи бүгенгә сезнең белән саубуллашам.